Хәзер бүгенге көн каһарманнары турында 4 ай буе коронавируслы пациентларны дәвалаган табиблар гадәти тормышка кайталар. 130 көн буе якыннарын күрмей тулай тора кунакханәләрдә яши. Сәгатьләр буе җайсыз костюмнарда хезмәт куя. Бүген РКБда урнашкан госпиталь ябылу турында карар чыкты. Рания Абдрахманова табибларны соңгы сменадан каршы алды. Бу роликны без пандемия башланганда ук төшергән идек. Бүген табибларга рәхмәт сүзләрен кара каршы басып әйтә алдык. Дорогие наши врачи и медсестры, мы хотим сказать вам большое спасибо и примите от нас эти белые цветы как символ чистоты, благородности. Үз-үзегезне аямыйча күрсәткән хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Аларның һәрберсе пандемия чорында шәхси тормышын, гаиләсен читкә куеп эшкә чума. Мария Ульянова Елышлы авырулар вакытлыча госпиталендә өлкән шәфкать туташы булып эшләгән. Я организовывала работу среднего и младшего медицинского персонала. Минем вазифа пациентлар белән тәүлекне 24 сәгате буе аралашучы персоналның эшен оештыру иде. Кызыл зонага да керергә туры килде. Тик курку хиссенә бирелергә вакыт та мөмкинлек тә булмады. Пациент өчен, хезмәткәрләр өчен җаваплылык тойдым. 10 апреля ул көнне хәтерлим. Ковидлы пациентлар белән эшли башлаган көнен Роза Чернова бүгенгедәй хәтерли. Куркытты. Беренче вакыт, естественно, куркыта, потому что беренче опыт в плане костюманда, нинди пациент и бөтен теге всемирный ишеткәч, нинди куркыныч авыру икәнне булганда, бик куркытты, үзебез ничек яшәп чыгарбыз микән бу вакытны дип бик куркытты, конечно. 3,5 месяца, в принципе, мы с ними общались по телефону. Балалар белән телефоннан гына сөйләшү 4 ай буе эштән өйгә түгел, махсус изоляцияләнгән торакка кайту пандемия чорында нәрсә генә кичерергә туры килми. Наконец-то можно будет через неделю-две в семью вернуться. Ниһаять бер-ике атнадан гаиләмә кайтачакмын. Яраткан эшемне башкара алачакмын. Мин үзем хирург. Мине дә хезмәткәрләремне дә аннан алып вакытлыча госпитальгә күчергән иделәр. Шуңа шатланабыз. Ниһаять барсы да бетте. Һәм бүген исә вакытлыча госпиталь дигән язуны РКБ ишекләреннән алдылар. Все. Теперь мы возвращаемся в ближайшее время к нормальной жизни. Республика клиник хастаханәсендәге вакытлыча госпиталь менә шушы ишекләр артында иде. Күргәнегезчә алар әлегәчә ябык һәм хәтта ярыкларын да ябыштырганнар. Эш шунда, биредә әле ковидлы пациентлар ята һәм аларның соңгысын дәвалап чыгарганнан соң гына ишекләрне кабат ачачаклар. Хастахана гадәти режимда тулы кешенә шушы атнада гына эшкә тотыначак. Инде бу атнадан барлык юнәлешләр буенча да консультация ярдәмен авыруларга оештырабыз. Безнең стационар отделениеларына да госпитализация бу атнадан башлап җибәрәбез. Ел ахырына кадәр планлы операцияләрнең барысын да башкарып чыгарга кирәк булгач, сырхауханәләрдә өстәмә сменалар эшләр дип планлаштырыла. Шуңа пандемия кимесә дә медицина белгечләрен тагын да зур эш көтә. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы.